إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم Әмма бәгъд, Галәмнәрне юктан бар итүче, барчаларга тәрбия бирүче бер Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә хәмд вә сәнәләребез, мактау, олуглауларыбыз булсын. Һәм дә аның Расуленә, пәйгамбәренә, сөекле Мухәммәд Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләмгә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез булсын. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә бер, Аллаһтан башка мәгъбуд бил хак юк, шуңа без гуаһлык бирдек, шәһадәт китердек. Лә иләһә илляллаһ, Мухәммәд Расулуллаһ дип әйттек, әлхәмдүлилләһ, без мөселманнар. Инде, хөрмәтле җәмәгать, бүген дә инде, иншаллаһ, җомга вәгазенең темасы ул да булса, хайваннарга карата яхшы мөнәсәбәт турында булыр. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм риваять кыла, хадис шәриф, Кудси хадис, Аллаһ Тәгалә әйтә, Инни харрамту зулма аля нәфси, вә җәгальту бәйнәкүм мухаррамән, фәлә тазаламу. Аллаһ Тәгалә әйтә, Чынлыкта золым кылуны мин үз-үземә харам кылдым, дип әйтә. Ягъни золым кылу, Золым эшләү Аллаһ Тәгалә үз-үзенә харам кылды, һәм дә сезгә дә золым кылу харам кылынган, золым кылмагыз, дип әйтә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Ягъни, бу инде золым кылмау нәрсәгә, кемгә? Иң беренчедән инде, әлбәттә, бер-беребезгә золым кылу харам. Золым кылырга ярамый, рөхсәт ителмәгән. Нәрсә ул золым? Кемне булса да кимсетү, үзеңне өстен куеп, кемне булса да кимсетү яки инде зыян эшләү, менә бу, хөрмәтле җәмәгать, золым була. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин золымны үземә харам кылдым, ягъни золым кылмыйм, мин гадел дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең бер исемнәреннән Әл-Адил. Ягъни Аллаһ Тәгалә гадел, гаделлек иясе. Һәм дә инде безгә дә шундый булырга чакыра Аллаһ Тәгалә, шундый булырга өнди. Һәм дә без беләбез, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә фәрештәләренә. Нәрсә ди? Инни җаилун фил арды халифә. Ягъни мин бу дөньяга кешене, ягъни Адәмне Хәлифә иттереп кылырмын, дип әйтә. Фәрештәләр, әлбәттә, әйтәләр, Я Раббыбыз Алла, ул синең колың кан кыймасмы? Бер-берсенә золым кылмасмы? дип сорыйлар фәрештәләр. Аллаһ Тәгалә әйтә, Мин белүчерәк, дип әйтә сездән караганда. Инде, хөрмәтле җәмәгать, шуңа күрә төрле кешеләр бар. Бер-беребезгә дә золым кылабыз, бер-беребезгә дә зыян кылабыз, әмма дә ләкин кешегә кеше генә түгел, кеше хәтта хайванга, кеше хәтта үсемлеккә зыян эшләргә рөхсәт ителми. Ягъни кеше зыян эшләргә тиеш түгел. Без беләбез, Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръән Кәримдә хайваннар исемнәрен күп мәртәбә кабатлый. Һәм дә төркем-төркем халыкларны Аллаһ Тәгалә хайваннар белән сыный. Нинди хайваннар? Мәсәлән, Салих алейһиссәлам. Салих пәйгамбәр. Ул да булса аның кавеме сыналган дөя белән. Беләбез, менә бер халыкны, ничә меңләгән кешене Аллаһ Тәгалә сынады, дөя белән, бер дөя белән. Хәтта ул халык шул сынауны үтә, үти алдымы? Үттеме сынауны? Юк, хөрмәтле җәмәгать. Менә. Һәм дә мәсәлән, Муса пәйгамбәрне, Муса пәйгамбәрнең халыгын, кавемен нәрсә белән Аллаһ Тәгалә сынады? Сыер белән, барыгыз да беләсез, ул тананың тарихын, кыйссасын. Муса пәйгамбәр әмер итә сыер чалырга. Яһүдилар килә, Бәни Исраил килә дә әйтәләр, нинди төстә, нинди размерда, ничә килограмм, мөгезе нинди булырга тиеш, нинди аягы булырга тиеш, ничә ел яшәгән тиеш, шундый сораулар бирә башлыйлар. Ягъни, сынау бит инде. Аллаһ Тәгалә шул халыкны шул хайван белән сынаган дигәнне аңлата. Шулай ук башка пәйгамбәрләр һәм дә инде безнең сөекле пәйгамбәребез алейһиссалам алейһиссалату вассалам тууыннан алып аның үлүенә кадәр шулай ук хайваннар да бар. Беләбез, пәйгамбәребез туган фил елында. Шулай бит? Һәм дә хайван да Аллаһның әмеренә буйсына. Аллаһ Тәгалә филгә Мәккәгә кермәскә дип әмер биргән, фил кермәде. Беләбез барыбыз да, Әләм тара кәйфә фәалә раббука би асхабил фил, әләм яҗәл кәйдәһум фи тадлил, ва арсал алейһим тайран әбәбил. Һәм дә менә шулай ук әбәбил кошлары. Шулай ук Аллаһ Тәгаләнең могҗизасы, хөрмәтле җәмәгать, ягъни кошларга, хайваннарга, инде бу дөньядагы хайваннарга, үлгән хайваннарга без инде ихтирамлы булырга тиешбез. Әй бит. Ягъни инде без аларга максимальный үзебезнең ихтирамыбызны күрсәтергә тиешбез. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм өйрәткәнчә. Пәйгамбәр ничек өйрәткән? Беләбез, пәйгамбәребез утырып торганда, пәйгамбәребезнең чапанының кырыена песи яткан була, мәче яткан була. Пәйгамбәребез алейһи салату вә сәлләм нишли? Кисеп ала. Уятмый. Без булсак инде тибеп төшерә идек. Без булсак инде аны әллә кая хәтлек Ике көн өйгә кертми идек. Пәйгамбәребез үзенең, бәлки, шул бердәнбер булган чапанын кисеп куя һәм дә уятмый песине, хөрмәтле җәмәгать. Менә пәйгамбәребез хәтта йокысыннан да уятмаган, шундый яхшы холыклы кеше булган. Инде, хөрмәтле җәмәгать, без дә менә Ул сын хайваннар белән безне сыный Аллаһ Тәгалә. Һәм дә безгә ул сынау. Без беләбез, шундый риваятьне хатын-кыз, бер хатын-кыз булган. Ул хатын-кыз мәчене, песине бер бүлмәгә ябып куеп, ашатмыйчак тотып, ул песи үлеп киткән. Һәм дә беләбез, аның урыны җәһәннәмдә ул хатын-кызның. Ни сәбәпле? Ошбу песине ашатмыйча үтергән өчен. Хөрмәтле җәмәгать, шулай ук киресенчә бер ир-ат инде сусаган була. Ул ир-ат чүллектә күпме ничә көннәр буе йөрегән, ашаргасы да юк, су эчәргә дә юк, адашкан, карый, кое бар. Коега төшеп, су эчә. Бәрелгән, ташландык кой, ягъни инде чиләге дә юк, җебе дә юк, бернәрсәсе дә юк. Инде хөрмәтле җәмәгать төшә, су эчә, кире менә, карый, бер эт, хәдистә китерелә, ялхәс дип әйтелә. Ягъни инде шул Кый кырыендагы булган җирне, туфракны ялый. Ягъни инде бераз гына булса да дымлылык алыйм диеп. Бу кеше ошбу этне жәлләп, кире төшә, үзенең башмагына, үзенең читегенә, аяк киеменә суны алып менә. Әй бит, һәм дә шуның өчен пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам әйтә, ягъни шул гамәле өчен шул кеше җәннәткә керә дип әйтелә. Менә бер башмак су гына һәм җәннәт. Инде хөрмәтле җәмәгать, нинди зур безнең өстебездә булган зур вазифа. Ягъни хайваннар, шулай ук үсемлекләр, шулай ук башка җаннар бу дөньяда без барысына да ихтирам белән, игътибар белән карарга тиешбез. Беләбез, алар сизәләр, алар да беләләр. Алар, әлбәттә, җәннәтле яки җәһәннәмле түгел, безнең кебек. Әмма дә ләкин алар өчен без җәннәтле яки җәһәннәмле булырга булдыра алабыз. Алар өчен. Шуңа күрә без үзебездә шундый вазифа уйларга тиешбез. Балабыз сырый икән, мәче баласы, песи. Сырый икән, ярар, жәлләдек, алып кайттык. Ул бит үсә. Ярты елдан соң ул уже инде тегендә монда йөгереп йөри торган бер тагын бер мәче була, тагын бер авыз була, аны ашатырга кирәк, балыга кызык түгел уже. Һәм дә кайбер кешеләребез, дуслар, кардәшләр, күршеләр ул мәчеләрне, ул этләрне чыгарып җибәрәләр. Булды, надоел. Инде, хөрмәтле җәмәгать, алай булырга тиеш түгел. Киресенчә, без аларга игътибарлы булырга алдык икән үзебезнең өстебезгә, ахырына хәтлек без аны тотып торырга тиешбез, хөрмәт. Яки инде алмаска. Өстебезгә ул вазифаны алмаска. Инде хөрмәтле җәмәгать, пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам әйтә, ягъни безнең эш гамәлебезне җиренә җиткезеп эшли эшләргә икәнлеген. Пәйгамбәребез җиткезә. Һәм дә матур гуманизм ягыннан караганда без иң өстен рәвештә эшләргә тиеш. Хәтта хайванны чалган вакытта да, суйган вакытта да без инде анарга игътибар белән, хөрмәт белән чалырга тиешбез. Инде теге тук суктырып, башына сугып, алай түгел, пәйгамбәребез өйрәткәнчә, инде пычакны күрсәтмичәк, һәм дә инде ул пычак булырга тиеш каералган, һәм дә ул пычак булырга тиеш инде үткен. Инде, хөрмәтле, шуннан соң гына суерга рөхсәт ителә. Әгәр дә инде ул үткен булмаган пычак белән суйсак, һәм дә инде без ул хайванны җәберләсәк, ул хайванга ихтирам күрсәтмәсәк, Алла сакласын, безнең инде ул хайванның ләгънәте, ачуы һәм дә инде Аллаһ сүз юк бит, аларның догалары кабул булмый дигән. Юк, бәлки аларның да догалары кабул буладыр. Беләбез, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне сагынып, сагынып килгән иде бер дәвә, бер дөя килгән иде, елаган иде. Менә хөрмәтле җәмәгать, алар да сагына беләләр. Алар да инде, аларга да авырта, аларга да, алар да бәхетле була беләләр, хөрмәтле җәмәгать. Җанлы булмасалар да, әмма дә ләкин шулай. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, без аларны алганда да, чалганда да, инде һәм дә инде башка эшләгәндә без иң максималь рәвештә хөрмәт белән һәм дә инде Бер-беребезгә карата да инде яхшы мөнәсәбәттә, хайваннарга карата, үсемлекләргә карата яхшы мөнәсәбәттә булырга тиешбез. Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам әйтә, менә ник без хайваннарга, ник без үсемлекләргә яхшы мөнәсәбәттә булырга тиеш? Нидән? Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам әйтә, хәтта кыямәт көне купканын күрсәгез дә, дип әйтә, хәтта кыямәт көне куба, менә каршыңда кыямәт. Всё. Анда обрыв, Дәҗҗал үтеп китте яныңнан, Гайсә пәйгамбәр үтеп китте яныңнан. Күрсәң дә дип әйтә, кулыңда бер үсенте булса, алмагач булсынмы ул, чия булсынмы, башкасы булсынмы, чыршы булсынмы, утырт дип әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Менә бит инде кыямәт, нәрсә утыртып торасың инде? Әмма дә ләкин юк. Пәйгамбәребез әйтә, утырт. Менә, хөрмәтле җәмәгать, хәтта кыямәт булса да, дөнья бетсә дә, инде без пәйгамбәребезнең әйткән әмерләрен, сөннәтен үтәргә тиешбез. Аллаһ Тәгалә кабул итсен, Аллаһ Тәгалә кимчелек хаталарыбызны гафу әйләсен. Ва акулю каули һаза ва астагфируллаһ гафара ли ва ләкум ва лисаирил җәмәгатил муслимин хадирина әҗмәгыйн. Иннәһу һувал гафур рахим, әл-җавадул кәрим, вәс-сәмиу дуа.